Hayırlı erте, efirde Tataristan yanılıkları, stüdyada Onya Gibadulina. Yakutskida Tataristan Respublikası günleri uzam. Şaralarda Tataristan Prezidenti Rüstem Minnikhanov reisligindeki delegatsiya katnaşa. Saha halkına Tataristan kinosu spektaklleri, kurgazmeleri takdim etile. Tizden başkala üzerinde Qozan skveri barlıqa kelirge tiyiş. Bu bizning delegatsiyanın cevap viziti bir yıllık Tataristan halkı Yakutiya medeniyeti bilen tanıştı. Yakutskidan bizning maxsus reportaj. Здорово, Ларун. Ütü gününden bugün naha günnek gün. Yakut tilindagi sözler yoңгырашы bilen Tatar tiline yakın. Türkü tillerini medeniyetler ortaklığında birleştire. Milli edebiyatlar üsesi boyunca Tataristan, Başkortistan hem Saha Yakutiya liderler bulup kala. Tuğan tildagi kitaplarını popülerleştirge tırışalar. Ayar, Irak Sibir tübekleri arasında en bırıngı hem en zor neşriyat, interaktif basmalar, elektron hem audio kitaplar çıgara. Мы сделали мобильное приложение в этом году, Аякбук, где можно прочитать. Быйыл biz mobil кушымты ясадык. Анда электрон формада kitaplar, jurnallar okurga mümkün. Tilegen eserini saylap bula. Bu Milli Respublika için elige birinci tecrübe. Saha Respublikası'nın kitap oku teritoriyası dep atıyorlar. Kitap kişilerinde Tatar avtorları eserlerinde tabarga bula. Hemmine küpten kötülgen açıraşu. İki Respublika yazıçları Yakutskida tügerek istelyanında fikir alıştı. Tatar tilindeki hazırgi Yakut prozası antologiyası hem Yakutskidagi hazırgi Tatar prozası antologiyası degen kitaplar takdim etildi. Şunun bilen Saha Respublikası'nda Tataristan günleri başlandı. Yakutiyada yaşayışlarga kino filmler, spektakller kürsatile, konsertler koyula. Tataristan kinematografi günleri açıldı. Boğa Drama Teatrı Şubaga spektaklini takdim etti. Saha Respublikası'nda Tataristan günleri barışında hizmetleşik boyunca forum işli. İki millet vekillerinin iştiraşı ısıaq hem Sabantoy berenleri bilen tamamlana. Faris Fahammatov, İlgara Fayzulina, Rinat Sahib Gareyev Tataristan yanılıkları için maxsus Saha Yakutiya Respublikası'ndan. Шахтерлар Сабантойы 25 июньде Новокузнецкида уздырыла. Келесі елда Кузбасс федераль Сабантойын өткәргә әзерленә. Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе Минтимир Шәймиев Казан Кремлендә Кемерово өлкәсе губернаторы Сергей Цивилев белән очрашты. Татарстан һәм Кемерово өлкәсе арасында тарихи мирас, мәдәният һәм мәгариф өлкәсендә хезмәттәшлек юнәлешләре турында фикер алыштылар. Шығарылышыбызны қойғылы хабар белән дәвам итәбез. Татарстан президентінің экология мәсьәләләре буенча киңәшчесе Фатих Сәүбән улы Сибагатуллин вафат булды. Республика президенты Рөстәм Минниханов мәрхүмнең туганнарының тирән кайгысын уртаклашты. Фатих Сибагатуллин 1950 елда Арча районы Апаз авылында туа. Казан ветеринария, финанс-икътисад институтларын, Саратов югары партия мәктәбен тәмамлый. 1990-1995 елларда Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгын җитәкләде. 1995-1996 елларда Татарстан премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры вазифасын башкарды. 1996 елдан 2007 елга кадәр Нурлат районы җитәкчесе булып эшләде. 2007 елдан бирле Россия Дәүләт Думасы депутаты итеп сайланды. Фатих Сибагатуллинның якты истәлеге безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Шығарылышыбызны дәвам итәбез. Экспертлар юлларны камилләштерү алымнары турында Казан Digital Week очрашуында фикер алышты. Заманча мәгълүмати һәм коммуникацион технологияләрне интеграцияләү турында сөйләштеләр. Фикер алышуда цифрлы үсешкә ярдәм итү ассоциациясе советы рәисе, юл хәрәкәте куркынычсызлыгы дәүләт бюджет учреждениесе директоры Рифкат Минниханов катнашты. Заманча технологияләрне кертүнең төп аспекты бу әлбәттә инде хәрәкәттә катнашучыларның иминлеге. Казанда елның теләсә кайсы фасылында чаңгы юлына басарга мөмкин була. Тынычлык бистәсендәге яңа чаңгы биатлон комплексында спортчыларның күнегүләре башланды. Әлеге база җыелма команда чаңгычыларында хәтта чит ил профессионалларын да кабул итә ала. Шул ук вакытта ул һәвәскәрләр өчен дә ачык, бирдә шулай ук чаңгы прокаты пункты да бар. Комплекста ясалма кар җитештерергә мөмкинлек бирүче система да эшли. База белән Казан мэры да танышып чыкты.
Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд Хайрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга булышу проектын дәвам итә. Узган юлы без Даниил Спатловка булыштык. 12 яшьлек Илина Пискуновага да ярдәм кирәк. Кызның умыртка баганасында үзгәрешләр бар. Махсус дәвалау курсын узарга корсет сатып алырга кирәк. Сколиоз у вас врожденный, то такие сколиозы протекают всегда. Табиб сүзләреннән Илинаның күзе яшь белән тула. Кызның умыртка баганасында тумыштан тайпылыш сколиоз авыруы бар. Әтиян исе моны 6 яшендә генә күреп ала. Шуннан бирле кыз корсет белән йөри. Сделали снимок, и там показал очень такой вот прямо... Фотосурәттә умыртка баганасында тайпылыш күренә. Шуны күргәч шок хәлендә калдым. Менә 6 ел инде без аны дәвалау курсларына йөртәбез. Табиблар умыртка баганасына металл каркаслы тимер дугалар куерга тәкъдим итә. Алар умыртка баганасына гомер буе ярдәм итә. Тик әтиәниләре баш тарткан. Дәвалануны корсет киюдән башлаганнар. Аны кызга елга 2 тапкыр алыштырырга кирәк. Илинага корсет белән йөрү авыр. Бигрәк тә дәресләрдә утыру уңайсыз. Яраткан шөгыле флейтада уйнаудан да баш тартырга туры килгән. Из-за того, что я ношу корсет. Корсет киеп йөргәндә флейтада уйнавы бик кыен. Шуңа күрә бу шөгыльне ташладым. Корсетны 25 яшькә кадәр кияргә кирәк. Әлегә умыртка үсеше дәвам итә. Мускуллар көчсезләнмәсен өчен дәвалау гимнастикасын ясый. Табиблар әйтүенчә, Илинаның хәле яхшыра. Хәзер иң мөһиме дәвалауны туктатмау. Как только у нее закроется зона роста, там через небольшой промежуток после этого, то... Үсеш зонасы тукталгач, сколиоз да бетәргә тиеш. Гәүдәсе хәзерге вакытта кебек яки яхшырак калачак. Хәзер яхшыру күзәтелә. Кызга 1 юлы 2 елга дәвалану курсын узарга кирәк. Гәүдәнең актив үсеше бара. 4 корсет, физик дәвалау, массаж 545 мең сумга төшә. Гаиләдә бу кадәр акча юк. 55-42 номерына дети сүзен язып, без бергәләп ярдәм итә алабыз. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтларында. Ралина Абрамова, Ләлә Зайнуллина, Владимир Гурков, Татарстан яңалыклары. Казан зоопаркында беренче тапкыр бер туган мангуслар туды. Әлеге җәнлекләр Новосибирскидан май аенда китерелде. Аларның карантин вакыты бетте. Хәзер җәнлекләрне зообакчаның тарихи территориясендә экзотариум белән янәшәдә ачык урам вольерында күрергә мөмкин. Җәнлекләр гаять актив, бер-берсе белән даими аралашалар, уйныйлар. Дәүләт автоинспекторлары машина йөртүчеләрне юлларда игътибарлырак булырга чакыра. Җәй җитү белән юл хәрәкәтендә катнашучылар күбәйде. Юлда велосипедчылар һәм самокатларда йөрүчеләр саны артты. Сезон башыннан бирле алар катнашында 9 юл транспорт һәлакәте булган, зыян күрүчеләр 9 кеше, аларның икесе балалар. Зур шәһәрләрдә алар өчен тизлек чикләүләре кертелсә дә, аварияләрнең сәбәпләре булып, светофор сигналларына игътибар итмәү, юл йөрүлешенә чыгу тора. ЮХИД хезмәткәрләре көн сайын мониторинг алып бара. Яңалыкларның җомга чыгарылышын Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланган даими сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Урамда җәй. Мәдрәсә, мәчет каршында балалар өчен лагерьлар эшли. Энә белән кое казып, гыйлем истәүчеләр, дипломнар алучылар. Россия Ислам институтында мөселман уку йортлары студентлары арасында ислам дисциплиналары һәм гарәп теле буенча бөтен Россия олимпиадасы узды. Олимпиадада катнашучылар Россиянең барлыгы 30-га якын төбәгеннән мөселман уку йортлары студентлары. Исламның мөэминнәргә ихсан иткән иң олы гыйбадәт көне җомга көнедер. Көннәрнең иң бөеге һәм иң олысы һичшиксез җомга көнедер дип искәртелә хәдисләр китабында. Җомга намазлары җәй көне мәчет каршында да укыла. Күптән түгел Ярдәм мәчетендә урамда узган намазны Рәфис хәзрәт Сейфуллин укыды. Һәм барча мөмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең китабы артыннан һәм Пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламның сөннәте артыннан ияргән мөмин мөселман кардәшләребезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламләре булса иде. Гаилә мәчетендә 1 сәгатьтә намаз укырга өйрәтү курслары яңартылды. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле җәмәгать.
Алланың рәхмәте белән без гаилә мәчете буларак һәм шушы гаилә мәчетебездә онлайн курс җибәрдек. Шушында без сезне 1 сәгать эчендә ничек намаз укырга, намазга ничек әзерләнергә, кайсы вакытта намаз кылына, кайсы вакытта намаз укырга ярамый, кайчан тәһарәтле булу, кайчан тәһарәт бозыла, ничек хатын-кыз укый, ничек ир-ат укый, тавыш белән укыйбызмы, ничек укыйбыз, бөтенесен менә шушы намазның серләрен һәм нишкәләрен без шунда шәйнәп сезгә бирәбез. Рәхим итеп менә шушы QR-кодлар, шушы сылтамалар буенча керергез, өйрәнегез һәм әгәр дә нәрсәдер сезгә ошамый, нәрсәдер җитми икән, безгә языгыз, без тагын яхшыртырбыз, нитәрбез һәм сезгә ул намаз файда китерсен, ул дәрес сезгә файдалы булсын. Бүгінгі сізге жеткіресі хәбәрләребез тамам. Барығызға да саулық, сәләмәтлек тілейм. Сау булашам. Әссәләму алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү. Җомга иртәсенә әзерләгән яңалыкларыбыз шулар иде. Без яңалыклар иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау сәламәт булыгыз.